Сәүдәгәр Яңгуразовлар йорты, башкача әйтсәк, Кәләш йорты, Казахстанның Петропавловск шәһәрендә Ульянов һәм Горький урамнары киселешендә урнашкан. 2 катлы йорт соң барокко һәм модерн стилендәге күпертеп сылап ясалган үсемлек мотивындагы зиннәтле бизәкләрдән тора. Әлеге бина 19-нчы гасыр ахырында төзелә. Бу йортның бер сере дә бар. Тыштан тош булса да, ул чынлыкта агачтан төзелгән. 2,5 түгәрәк тәрәзәләр кояш чыгышын хәтерләтәләр. Имән агачыннан ясалган ишекләр һәм 2 матур мич йортның төп үзенчәлеге. Әлеге йорт татар сәүдәгәре Халит Яңгуразов тарафыннан төзелә. Бу йортның барлыкка килү тарихы буенча төрле легендалар йөри. Имеш, Яңгуразов сәүдә эшләре буенча Мәскәүгә баргач, бер кызга күз сала, мәхәббәтен аңлата, кулын сорый. Кыз үзенең шартын куя. Кияү Петропавловск шәһәрендә, кызның Мәскәүдә торган йортына охшаш өй салырга тиеш булган. Халит Яңгуразов 1 ел эчендә йортны төзеп тә чыккан. Риваят буенча туйга 3 көн кала Халит вафат була. Икенче бер легенда буенча йорт бик кыйммәткә төшү сәбәпле сәүдәгәр акчасыз калган һәм хатыны белән хәерчелектә яшәгән. 4нче версиядә кыз Халиткә кияүгә чыгып, озак һәм бәхетле гомер иткән, балалар, оныклар үстергәннәр. 30-нчы елларда бу йортта депутатлар советы урнашкан, соңрак махсус әһәмияткә ия штаб үз эшен алып барган. Биредә шулай ук заманында казах язучысы Сәбит Муканов эшләгән. Һәм әле бик озак еллар Кәләш йортында төрле оешмалар урнаша. 2005 елдан бина Казахстанның мөселманнар рухи берләшмәсе карамагында. Бүген Кәләш йорты Казахстан Республикасының архитектура һәйкәлләре рәтенә керә.